Dostlar, менә ниһаять Ришатның үзе белән күрештек. Ришат, хәерле кичләр. Хәерле кич, Назыгөл. Ришат, күптән сине күргәнем юк иде. Менә булай теге очрашкан юк иде. Күзгә күрсенчек синең хәлләрең. Хәлләр булай Аллага шөкер, әйбәт кенә җырлыйбыз, иҗат итәбез әкрен генә инде уйлаганыйк, сәхнәдән китербез дип тә уйлаганыйк инде. Чөнки быел 30 яшь тулды бит инде. 12 концертлар залында уздык. Концертымызды. Шуннан соң инде тамашачыдан сорамадым да инде. Шундай сүзләр чыкты, Ришат сәхнәдән китә икән дигән. Мен әйтәм, ничек инде әйтәм, китеп була. Зал тутырып, тамашачы килә, синең концертыңны карарга, синең җырларыңны тыңларга, синең моңыңны ишетергә, китмәскә булдым. Тамашачымны, үз халкымны ташламаска булдым. Менә бу мәгълүматлар турында без әле аерым тукталып сөйләшербез, ә минем башка бердән башлап җибәрәсем килә. Ришат Фазлы Әхмәтов 2011 микән, 2012 ел микән, Уник сәхнәсе, татарча солянка, син яшел пиджактан чыгып, Әл-Ярый син ишрадың композициясын башкарды. Менә бу мизгел мине беркайчан да күз алдыма китмәй, чөнки син шундай үз-үзеңә ышанган, ышкыннар чишеп торучы егет. Мен сине беренче мәртәбә сәхнәдә күрдем. Рамил Исхадуллин язган җыр Ярый син ишрадың, Менә бу вакытта, белүемчә, син Салават абый төркеменнән китеп, контракт төзеп биргән вакытың һәм беренче мәртәбә әле, барыслар белән очрашкан мизгелләр, эшли башлаган мизгелләр булган. Китү дип китмәдем инде. Үземә чыгыра туры килде теге. Кеше җырчасында эшләү бик авыр. Үзеңә эшләү бүтәнчәрәк дип уйладым да инде. Шунлык белән үз иҗатымны дәвам итәргә булдым. Менә шул вакыттагы Ришат һәм бүгенге Ришат ник аерылып торабы? Аерылып тора. Чөнки тормыш баса, яшьтә бара, әкрен генә. Элегрәк ничектер дәртлерәк име шунда, әзрәк сүрелгән шикеллерәк. Шуңа күрә барда бер хәзер инде төплерәк уйлыйсың. Төплерәк уйлагач теге инде фикерләр дә, инде җырлана торган җырлар да, инде үзең тормышыңнан алып җырлана хәзер. Ләкин бит инде белмисең нәрсә җырлаганыңны, яшьлегем 40-та дип тә җырлыйсың, яшьлегем 50-дә дип тә җырлыйсың дигән кебек. Хәзер инде күбрәк үземнең төсемә, үземнең кайфына туры китереп җырларга тырышам. Мәгънәләргә, шундый тырышам. Әйдә менә хәзер әйләнеп кайтабыз шушы мәгълүмат турында. 2 мәртәбә матбугатта шундый мәгълүмат чыкты. Ришат сәхнәдән китәм 1, Ришат сәхнәдән китәм 2 һәм Ришат сәхнәдән китәм 3 әле Инстаграмда булды. Бүгенге көндә син хәзер мәш килеп үзеңнең сольный концертларың белән йөрисең, димәк фикерең үзгәргән. Минем китү сәбәбе нәрсәдән Назыгөл, беләсеңме? Китү сәбәбе ул мин бит инде концертлар белән чыктым. Барс медиа компаниясе белән эшләгән вакытта да тамашачы йөрмәгәч, ул бит инде группаны парасын борчыласын, группага әйтәм ничек кенә хәл итеп торырга бу группалар белән әйтәм. Ничек арендаларны түләргә тегесе булса дип шунысы барам. Булай теге тамашачы йөрми дип теге курыкмыйм инде мин. Алга таба йөрер Алла бирсә, мин көтеп калам, тамашачылар аңлар кайчандыр булса. Ягъни бу уйлардан син кире кайттың һәм бүгенге көндә эшлисе дигән планнарда яшисең. Әйткән сүзләрне кире алдым инде шул. Бик кәмит булды. Син мондый вакыйганы ишеткәнең бармы, төгәлрәк әйтсәң? Монда миңа әби сөйләде. Барганнар ди урманга, балалар. Һәм берәү кычкыра икән, аю дип бер йөгереп килгәннәр, аю юк. 2 йөгереп килгәннәр, аю юк. Өченчесендә дә бу аю дип кычкырган һәм чыннан да аю килеп чыккан икән. Әмма моңа ышанмаганнар, ярдәм итәргә килмәгәннәр һәм аю шушы малайны үзе белән урманга алып кирип киткән. Шуңа күрә син... Мин дә бит урманнан чыккан малай бит инде. Марый урманнан. Ягъни теге тамашачы синнән баш тартыр, синең сүзеңә ышанмый башлар дигән уйлар килмәйме сиңа? Монысы иң мөһиме. Минем турыда күпчелек дөрес булмаган информация йөри. Имеш-мимешләр чыннан да бик күп, гайбәтләр бик күп. Имешләр күп, Ришат булай икән, Ришат шундый икән, Ришат шулай икән дигән сүзләр йөри. Шуңа күрә мин әйтәсем килә тамашачыларга, чыннан да үзем белән
күрешмичә, үзем белән аралашмичә беркайчан да ышанмагыз кеше сүзенә. Әйтәләр бит кеше сүзе кешене үтерә дип. Шуңа күрә журналистлар да арттырып язалар, шуңа күрә ышанмагыз. Концертларга, хәзер без концертлар турында сөйләшә башлаган идек. Синең концертыңда син сәхнәгә чыксың өчен ничә кеше булырга тиеш? Хоть бер булса да риза. Ягъни хәзер концертта булмый, кеше билет сатылмады дип борылып кайтып китмәсен. Китмим. Менә кая бардык әле без концерт белән бардык. 13 кеше килгән име, 12 ме, 11 ме концертны куйдык. Башыннан ахырына хәтле. Ник синең хәзер фикерең үзгәрде? Менә элек бит син кеше килми, җырламыйм, концертларга килмим дигән. Хәзер нәрсә үзгәрде? Тамашачы беләсеңме назык нәрсә ул? Ул бер кеше килсә дә синең яраткан тамашачың. Тулы зал килсә дә синең яраткан тамашачың. Ярты зал килсә дә синең яраткан тамашачың. Ул бит менә ул бер кеше, ул әйтергә может меңләгән кешегә. Икенче көнне сиңа 1000 кеше килергә может. Хәзер син моңа төшендең. Менә шул нәрсәне аңлый башладым хәзер. Имеш-мимешләргә әйләнеп кайтсак, мин да бик күп имеш-мимешләр, гайбәтләр син турында йөргәнлеген беләм. Син бу турыда нәрсә уйлыйсың? Син бит үзең комментарий бирмисең. Кеше тагын да рәхәтләнеп сөйли, куерта, һәм белүче син хәзер журналистлар белән дә очрашып интервьюлар бирмисең икән, дөресме бу? Бирмим хәзер. Журналистлардан курка башладым мин. Менә бу фикерне миңа әйткәннәр бар, ник әгәр дә син интервью бирәсең икән, сиңа җибәрәләр, син тикшерәсең һәм шуннан соң бастырырга дигән әйбер бар. Ник алай әйтмисең? Бастырырга? Мәсәлән, газетада. Менә безнең мәсәлән монтаж бар бит. Без ничек төшерәбез, әйме шулай бирәбез. Әгәр дә мәсәлән синең газетада ниндидер журналистка шалтырата икән, сез аңа белән сөйләшәсез, аралашасыз һәм ул сиңа интервьюны җибәрә, син карап чыгасың. Менә моны мин әйтмәдем, моны кисеп ат дисең дә һәм ул ничек бар шулай чыгара. Бой бер. Мине күрешкән булды журналистлар белән, әйме? Ул теге нәрсә әйтәсем килә. Журналист иңалдан яза бит инде ул. Син әйткән сүзләрне яза, өстәп үзе яза, нитеп яза, мин укып чыгам да, әйтәм бусын кирәкми. Яндан албата инде ул. Нигә хәзер менә бу соңгы арада интервьюлар бирмисең? Соңгы арада хәзер югалып тордым әле. Фикер тупладым. Хәзер Аллаһка шөкер. Продюсерым бар, концерт директорым бар, пиар менеджерым бар, Аллаһка шөкер бүген көндә. Алар әйттеләр, без Ришатны саклыйбыз диделәр, һәм миңа теге нәрсә турында сөйләшәсең, нәрсә булачак, бөтенсен теге мин әлбәттә сөйләмәдем, ләкин сорадылар. Шуңа. Син хәзер димәк командың бар, продюсерың бар, администраторың бар. Команда бар, дөрес әйткәндә. Алар синең өчен бөтен нәрсәне хәл итәләр. Бөтен нәрсәне хәл итәләр, Аллаһка шөкер. Миңа бары тик үз исемдәшләргә, җырлар сайларга, җырлар өстендәшләргә һәм дә инде җырларга кала. Син кайда яшисең хәзер? Син бит бер ара авылда яшәп алдың, хәзер син Казанда эшләп бит аңа. Юк, авылда яшим. Юк, син авылдамыни? Конечно. Һаман юкса авылдан, Мариэлдан килеп йөрисең. Авылда дөнья рәхәте име, шау-шую, күңел тынычлыгы. Мин авылда яши башлагач, наоборот, үземә күңелемә рәхәтлек ала башладым. Хәтта теге психланадыр, нервничатадыр, шау-шу бит инде шәһәр. Эш булганда инде миңа шалтыраталар, мин язып куям. Көннәрен графикны, шул график белән мин эшлим инде. Эшлим. Менә бүген генә чыкты матбугатта бер материал, син белән интервью алганнар, син белән интервью булган, һәм син әйткәнсең, мин үзеңнең син белән бәйле вакыйгалар турында сөйләшкәнсең, хастаханәдә ятып чыктым дигәнсең, һәм шуннан соң тормышым үзгәрде дигәнсең, яңа сулыш ачылды дигәнсең. Хастаханәдә ятмадым мин. Бу журналистлар сүзләре инде тагын. Бу интервьюдан әйе. Минем бер кашын да хастаханәдә ятканым юк. Алла сакласын, анда ятырга да язмасын. Димәк, бу дөрескә туры килмәй. Кирәкми нәрсәгә кирәксен инде. Хастаханәдә нишәбәт мин тазалау кеше бит. Ришат, син югалып торам, нәрсә белән бәйле булды? Жоғалып тұру нәрсе әйтуім ничектер кайфым болмады. Кайф болмады, ансы турыда айтып тұрмайым да, нәрсе үшін болмағаным. Өзін аңлайсың. Шуңа күрә
Хәзер чыктык бит инде алар кирәк инде. Яңа җырлар, хәзер яңа җырлар өстендә эшлибез, яңа программа. Алла бирсә менә 8 февраль 2020 елда Казанда Уникста концерт була, сонный концерт үзем әзерлек бара шуңа әзерләнәбез. Яңа җырлар туплыйбыз, яңа программа, яңа состав. Bütün нәрсә яңа инде. Синең теге күңелеңдә актарынасың килми, чөнки беләм син теге авыр чыран, мен бу bütün мәгълүматны төрле яклап теге кызганнар ачкансың мен Ришат өстендә бөтенсен нәрсәдә беләсе килә. Инде супер информация кирәк, эксклюзив кирәк. Шуңа күрә бик эшкә керәсем килми, бары тик тагын шәхси сорауларның берсе ул гаилә белән бәйле. Бүгенге көндә син аерылган икәнен беләбез, бу мәгълүм бу факт. Уның белән аралашасың. Гаилә турында сөйләмим. Сөйләп тормыйм. Ул теге үземнең личный булып калсын. Шуңа күрә теге гаилә турында мин кешегә белгертәсем килми. Күп белмәсеннәр, шулай дип әйтәм. Instagramda bir ara sening akkauntыңда bir shunday матур гына кыз белән фотолар күренә башлады һәм без инде аны үсеп чаңладык. Ришатның дус кызы, подружкасы дип һәм бүгенге көндә синең янәшәдә бер кеше бармы трек булды? Бүгенге көндә янәшәдә дуслар гына. Йөри торган кызым юк. Нәрсә белән бәйле бу? Нәрсә белән дип күбрәк карьераны күтәрергә исәп бака. Шуның белән бәйле. Без теге белгән кыз. Ул белгән кыз минем дус кыз. Синең дус кызың. Әйе. Теге күп фанатлар яза бит ату. Теге әзрәк интрига мәйтәм. Ясыннар кем икән бу? Инде кыз белән төшкән икән бу дип. Син шундый теге кызган табага Әйе, әзрәк. Май истә җибәреп карадым мәйтәм нәрсә дип әйтерләр икән дип. Шулай ук син бер интервьюңа чыккан, мин хәзер ышаныргамы юкмы икән дә белмим дә, ләкин цитата. Кызлар Инстаграмдагы фальш тормышка ышана башладылар. Менә бу турыда языгыз әле, реаль тормыш аерылып тора дигән сөз. Дөресме? Кызлар шуннан да хәзер фальш тормышка ышана. Инстаграмнан күбесе карап үрнәк алып, Европадан, Рәсәйдән дип әйтегән диме, әзрәк битләрендә ботокслар, кашлар ясатып, күбрәк кызлар ясалма. Менә карыйсың бөтенесе бер төрле. Йөзләре бер төрле. Менә минем әни мәрхүмә бер кашан бизәнмәде. Ул бизәнсә дә, яки карандаш алады, әзгенә карандаш бабай җибәрәдер, помадан алдыр иде, помадан байтып, әзгенә байтып җибәрәдер, шуның белән шулай. Шуңа күрә мин яратам матурлыкны һәм дә эталон. Әйе, бизәнмәгән кешене яратам. Син димәк хатын кызларның әниң яшатып сайлыйсың. Күбрәк шулай. Әле сайлаган дип эзләгән дә юк. Бар бит аралашасың, бу бит инде алай түгел, менә мин кызлар эзләргә чыгып. Юк, аралашасың инде. Теге менә син белән аралашабыз инде, Аллаһка шөкер. Шуның шикелле аралашасың, нитәсең, теге кызсыз гына яшәп булмый бит инде. Ату теге ориентирны бүтәнчә уйларлар. Кызлар белән аралашмый бу, җегетләр белән аралаша дип. Син андый сүзләр ишеткән булдыңмы шул турыда? Ним турыдамы? Әйе. Бер дә ишеткән булмады. Ишетсәм, әзрәк биреп алам инде. Но җавапсыз калмаячаксың бу. Җавапсыз калмыйбыз инде. Хатын кызлар турында сөйләшә башладык, шәхси тормышың турында. Синең яныңда нинди хатын кыз булырга тиеш? Сәнгать кешесе өчен, сәхнә кешесе өчен, җырчы өчен булырга тиеш шундый хатын. Аңлаган хатын. Көнләшмәгән, теге телефонны кирип актармаган. Гел каршы кайтканда, эштән концерттан кайтканда гел матур каршы алган, елмаеп каршы алган хатын кыз булырга тиеш. Ну, белмим, теге мондый мөнәсәбәттән яратлар бик азаялар түгелме? Озыналар түгел. Юк, хәзер күп иратлар өйләнмиләр дә. Инде кайберләр минем дуслар бар, 40-ка җитә инде. Өйләнмиләр дә. Бу нормаль күренеш. Мин аңламыйм. Миңа 31 тула инде, менә Алла бирсә. Мин инде 35-ка хәтле Алла бирсә өйләнергә исәп. Конечно, тагы бер 2 бала кирәк әле миңа. Алла
берсе. Алла берсе. Малайым өсә, анысы Аллаға шүкір. Искәндер исемле малайым бар. Хәзер кызлар кирәк. Хәзер кыз кирәк. Хәзер кызлар кирәк. Кызлар булса, ике яктан кочаклап мине рәхәтләнеп әти дип эшләр, шул җитә. Төнлә шалтыратып мин сине яратам дигәннәре бармы? Бар. Синең бар эш серләреңне bilүче кеше бармы? Юк. Мин авырыйм дип ялганлап очрашуга бармыйча калганың булдымы? Булды. Егетләр сугышкан җирдән качканың булдымы? Кайыр вакыт. Матур сүзләргә алданганың бармы? Бар. Артыңнан күзәтеп йөргәннәрен тойганың булдымы? Булды. Тагын артырып сөйләп аттым инде дип уйлаганың булдымы? Булды, анысы да булды. Гаепле була торып, миндә гаеп юк дигәнең бармы? Гаепле булып, миндә гаепле юк. Гаепле була торып, миндә гаеп юк дигәнең булдымы? Юк дигән булмады. Ришат Фазлы Әхмәтов булмасаң, Ришатның җырларын тыңлар идеңме? Тыңларым да. Үзеңнән олы хатыннар белән йөргәнең бармы? В каком плане? Җитәкләпме? Или кочаклапмы? Аралашкан бар. Ришат, син бәхетлеме? Аллаһа шөкер. Все. Без хәзер шундый тормышта яшибез, безне нәрсә белән рөттәгә аптырашта калдырырга, гаҗәпләндерергә бик кыен. Шулай да менә нәрсә сине сокландыра? Ниндидер балалар эмоциясын нәрсә уятала? Балалар эмоциясынмы? Син прям вах дип карый торган. Нәрсә сокландыра мине? Әйе. Мине сокландыра беләсеңме нәрсә? Мине сокландыра тынычлык сокландыра. Бәлкем тыныч кешеләрдер. Тенешә тыныч кешеләр сокландыра. Карыйсың да сокланасың. Әйе. Синдә үзеңдә бармы соң бу сыйфат? Миндә элек юк ул, хәзер ничектер тынычлана башладым. Яшь булса. Яшь басам икән инде, белмим, бүтән нәрсә басам икән, кем белгән инде аны. 2019 елның соңгы ае һәм инде күпләр хәзерге акрынлап кына яңа елга әзерләнә башлады. Менә яңа ел синең өчен нәрсә ул? Минем өчен мандарин. Мандарин? Әйе. Тагын ди ассоциациялар бар. Ассоциация ничектер. Ул элек кызыгы ел хәзер. Элек сабан туйларда кызык узадыр бит инде. Хәзер яңа ел бармы, юкмы инде ул. Элек 7-шәр көн клубларда, авыл клубларында бит инде дискотека гөрелдер. Хәзер кеше бер көн анда беренче көнне чыкса чыга инде шунда балмас каратка бер ярты клубта булмый инде. Элек шыгрым уйнаталар, инде лотарилар нәрсәләр тегесе. Син уйнатасыңмы бу ел? Гомумән яңа елга планнарың бармы инде? Нәрсә ул? Үз авылыңда бәлкем уйнатасыңдыр, шулай маскарад ясарга беләсең. Жук, анда уйнатучылар күп. Анда уйнаталар, үзләре уйнаталар. Син кайда булачаксың яңа ел? Планнар курдыңмы инде? Кырмадым әле пока. Мин шундый кеше, кая чакыра шунда барам мин. Ришат, мин сиңа шалтыратырмын, яме теге сәгатен бердә, Ришат. Бәлки яңа ел көнне эшләрмен. Шулай. Артист кеше эшләргә дә может. Безнең теге уйламаганнан чыга торган. Ниләр? Теге ягъни вакыты килеп җитәргә. Әйе. Яңа ел төнде берәр абрият үткәрәсеңме син? Мәсәлән, бар шундый кешеләр теләкләр өчен багышланып чык, кагазга хыялларын язалар да, аны яндыралар, аннан бокалга салып эчәләр. Син шундый берләр белән мавыгасыңмы? Бәлки элек мавыккансыңдыр. Юк, мин суеверный кеше түгел. Суеверный. Мин мәче чыкканга да ышанмыйм, буш чилеккә дә ышанмыйм. Үз мәче үз юлы белән инде ул. Буш чилек белән кеше бит инде суга бара бит инде. Кая барсын, я бүтән нәрсә алырга бара. Ул приметларга ышанмыйм. Төшләргә кайыр вакыт ышанам менә, төшкә ышанам. Интуицион көчле димәк. Әйе, төш керә икән, нәрсәдер бардар нәрсәләр булып чыга. Син гомумән яңа елда теләкләр телисең. Аны бит инде менә Иң теләгән теләк минем илебезгә тынычлык телим мин. Үземә сәламәтлек, дусларыма, туганнарыма, гаиләләремә исәнлек телим. Вот. Мен дә бер теләгем бар инде. Тамашачы заллар тутырып килсен икән телим. Алга таба матур шәхес булуын телим.
Була бирсе хыяларың тормыш көрсен. Менә шул теләгенне минем. Без синең белән күрештек, бүген аралаштык һәм шушы урында мин сиңа рәхмәт әйтәм. Үзеңә рәхмәт, Назыгөл. Очраша алдык һәм шуның белән шул. Сау булашабыз. Ярар.